Selam dostlar. Min de Gulnara Yarulna Мәскәүдән татар яшьләрен. Менә бу пешән базарына килдем. Мәскәү яшьләре өчен бу пешән базары әлбәттә иң мөһим вакыйга. Без инде һәр елны бу бәйрәмгә киләбез һәм татар яшьләрен, Казан татар яшьләрен бергәләп монда очрашабыз. Монда бүген Анталия татарлары белән очраштык һәм бөтен төрле чит илләрдән килгән яшьләр белән монда очрашабыз. Һәр елны бу инде шундый урын, кая без бөтен татарлар белән бергәләп аралашабыз, танышабыз. Һәм бу ярминкә генә түгел. Һәр елны монда театральная постановкалар бик кызык уза. Бүген кино була дип әйттеләр. Менә шул кызык вакыйгаларны без сезгә күрсәтербез. Пешән базары ул татар шәһәр мәдәнияте фестивале. Үз эченә төрле мәйданчыклар кертә. Төп мәйданчык буларак инде ул дизайн маркет, базар үзе. Бу елны дизайн маркетка безнең 600-гә якын гариза килде. Шулардан бары тик 100 дизайнерны без, 100 сатучыны без сайлап алып, бу пешән базарында, дизайн маркетта үз товарларын алар тәкъдим итә алды. Шулай инде дизайн маркеттан тыш безнең балалар аланы бу елны бик зур килеп чыкты. Анда 15-кә якын остахана безнең. Балалар мәйданы кырында өстәл уйнары мәйданы да шулай бар. Менә баскыч астында лекториялар безнең бара. Бу елны гомумән килгәндә фестивальнең төп темасы ул татар гаиләсе. Һәм шул тема белән бәйләп безнең төрле мәйданчыкларда төрле активностьлар бара. Концерт бүген кич булачак, тиз танышулар, быстрое свидание. Яшь егетләр, яшь кызлар белән бергә танышу мәйданчыгы безнең бүген сәгать 5 белән 6 арасында булачак. 7дә концерт, татар альтернатив музыкасы концерты. Һәм инде кич безнең кино белән фестивалебез тәмамланачак. Пешән базарын инде мин үзем белгәннән бирле килә башладым, карый башладым, кызыксындыра башлады. Беренче тапкыр үткәрүләр әле бүгенгедәй хәтеремдә. Соңра инде мин шушы Камал театры алдындагы мәйданда Матур Сөйләм татар театры тарихы турында классларда уздырадыр идем, укытуларда оештыра идем. Аннан соң инде без монда променад эшләп шушы бистәнең тарихы белән килгән экскурсиялар ясыйдыр халыкка. Бөтен пешән базары буйлап йөреп, без әле татар бистәсенә дә экскурсиягә китәдер. Менә булар барысы да безнең милләтнең ниндидер үзенә күрә аңлатып булмый торган коды яшеренгән. Менә шушы кодның төрле булуы төрле чараларда күренә. Менә бу чарада инде ул безнең үзенә күрә бер тарихи мирасыбызда бердәмлекне чагылдыра дип әйтер идем. Специально приехал на пешән базары из Турции буквально вчера, чтобы посетить такое мероприятие интересное, которое происходит раз в год, где собираются все наши ремесленники всего Татарстана, где можно наглядно увидеть непосредственно работы наших ребят. И хочу что-то приобрести и подарить нашим ребятам в Анталии, привезти в качестве подарка. Пешән базары безнең татар милләтендә бер матур традициягә кергән, шундый чара елда Казанда үткәрелә. Милли киемнәр сатыла, концертлар, чыгыш ясаулар, бөтенесе милли темага шундый багышланган. Бик күңел өчен, күңелне шатландыру өчен киреп үз милләттәшләрен күрү бик рәхәт күренеш. Шуңа да рәхмәт оештыручыларга һәр елны шатланып киләбез. Быел менә мин чыгыш ясадым, инде лекция белән катнаштым, татарларга ничек үз гаилә нәсел тарихларын китап итеп язу серләрен аңлаттым. Пешән базары ул менә безнең монда Казанда яшәгән күпне татарларның көтеп ала торган зур бер бәйрәмне әйләнеп бара. Ул инде кичкенә генә шулай ярминкәдән башланып киткән. Хәзер инде без бөтенебездә шушы ярминкәнең пешән базарын көтеп алабыз барыбызда, чөнки без күбебез монда очрашабыз, барлык артистлар, язучылар монда һәм бик төрле матур чаралар була. Шуңа күрә бу безнең өчен үзе бер бәйрәм. Һәм без монда төрле яңа милли киемнәр белән дә танышабыз, милли бизәкләр, бизәнеч әйберләр белән дә танышабыз. Һәм гомумән минемчә бик кызыклы, бик күп мәгълүмат алып кайтып китәм мин елда монда килгән сайын. Һәм әйбәт әйтәсем килә, килергә кирәк, бергә шулай күрешергә, очрашырга язсам, нәшеп пешән базарларында алдагы елларда да. Пешән базары
Тукай замандарына кайту, Тукай замандарында ничек безнең халкыбыз яшәгән, ничек базарлар үткән, ничек гореф-гадәтләребез булган, халкыбыз ничек милли киемнәрен кигән, ничек инде ул үз телендә, татар телендә, милли телебездә сөйләшеп йөргән. Менә шулай итеп мин аны күз алдым. Казаныбыз, Аллага шөкер, милли төсберне алды. Милли горурлык хисен уятучы бер чара дип мин моны карыйм. Аллага шөкер. Дискуссионный клублар эшләп килде бит инде. Үзебезнең мөхитне булдыру өчен иң беренче өйдә әтияни балаларыгызны тәрбияләмәгез, үзегезне тәрбияләгез дигән. Без авылда үскән егетләр, кызлар өчен туганнарны күрү, дусларны очрату, классташларны күрү урыны ул Сабантуй. Гомер-гомергә борынгыдан шулай килә. Ләкин менә шәһәр халкы өчен беренчедән Сабантуйларда төрле җирләрдә, бигрәк тә шәһәр Сабантуенда бер-береңне күрү, очрату, бу инде хәзер гайре табигый хәл. Хәзер болай күрешеп булмый. Ә менә татар җанлы, татар күңелле иптәшләреңне, дусларыңны, элеккеге хезмәттәшләреңне күрү урыны ул менә Пишән базары да инде. Пишән базары әлбәттә ул үзенең программасына карап төрле ихтыяҗларны үтәр өчен мөмкинлек урын, ләкин менә минем өчен чыннан да кемгә генә төртмә, танышны, дусны, туганны күрә торган урын. Шуңа күрә менә мондый урын, мондый вакыт булу ул бүгенге көндә зур бәхет безнең өчен. Пишән базары минем өчен җан азагы. Пишән базары минем өчен мөгъҗиза, Пишән базары минем өчен әкәмәт. Менемчә, менә хәзерге заманда безнең яшьләр һәм гомумән безнең татар җәмгыяте эзләнү белән яши. Без үзебезнең телебезне, гореф-гадәтләребезне, үзаңыбызны саклау өчен төрле ысуллар табарга тырышабыз. Һәм бу бик күңелле һәм бик тә кирәкле күренеш, бигрәк тә яшьләр арасында һәм яшьләр өчен һәм безнең киләчәгебез өчен. Һәм минем уйлавымча, менә шушы көндә ул уздырыла торган төрле чаралар, Пишән базарында уздырыла торган чаралар минемчә бик тә шушы нәрсәгә, максатка туры киләләр. Һәм без бүген менә шушы Пишән базарында дискуссиядә катнаштык, сөйләштек. Һәм ул минемчә бик тә файдалы кешегә. Менә монда татарча сөйләшү, татар теле турында, татар теленең киләчәге турында уйлану, ул һәрбер кешегә ничектер күңеленә кереп калырга тиеш дип саныйм. Һәм менә монда минемчә мин бөтен нәрсәне монда ничкәлекне белеп бетермим әле. Эшмәкәрләр бар монда, монда теге ниндидер чыгышлар бар, монда танышулар бар. Һәм алар бөтенсе бик тә файдалы. Һәм гомумән менә шундый милли чаралар, милләт өчен файдалы чаралар хәзерге көндә безнең өчен тансык һәм кирәк.